Исәнме, әни? Альберт Сафин. Картаймыш көнендә Зөләйха әби япа-ялгызы калды. Балалары төрле якларга таралышып беттеләр. Күптән инде башлы күзле булып, чит-ят җирләрдә тамыр җибәрделәр. Карты исә сырхаулап йөрде дә, узган көзнең караңгы бер төнендә мәңгегә күзләрен йомды. Шулай итеп Зөләйха әби бер үзе яшәп ята. Ялгыз башына гомер кичерүләре җиңел түгел аңа. Бигрәк тә эч пошу һәм сагыштан. Картын балалары белән оныкларын сагынудан бәгыре изгәләнә. Төннәр буена күзенә йокы кермәгән чаклар яшь була. Берәр баласыннан узаграк хат хәбәр килми торса, күңеленә әллә нинди уйлар тула. Яман сулый башлый. Юк, балалары аны онытып бетермиләр. Бәйрәмнәрдә күчтәнәчен, акчасын җибәргәлиләр. Сирәк кенә хатын да язып салалар. Зөләйха карчык хат килгән саен аны башта бик кадерләп өстәл тартмасына салып куя. Аннары шул өстәл тирәсендә әйләнгәләп йөри дә, хатны яңадан алып, конвертны ача. Аннан язулы кәгазьне чыгара һәм әкрен генә пышылдый. Исәнме, әни? Сиңа кайнар сәламнәр белән. Балаларның һәммәсе хатны шулай башлый. Шуңа күрә әби язу танымаса да беренче сүзләренең ни аңлатканын яхшы белә. Исәнме, әни? Үзе өчен үтә дә кадерле булган әлеге сүзләрдән соң кыш теледәй кәгазьдә тагын да җылырак, тагын да йомшаграк сүзләр язылгандыр күк тоела аңа. Карчык шуларны тизрәк ишетер өчен вак-вакытлап күршесенә йөгерә. Хатларны ахирәте Биби Нурның кызыннан укыта ул. Хат укыганда һәр сүзне отып калырга теләгәндәй йотлыгып тыңлый. Аннары яңадан укыта. Тик күпме генә укытмасын, Зөләйха карчыкка ул хатлар бернинди яңалык та, шатлык та китермиләр. Киресенчә, аның күңелендә ризасызлык һәм үпкә хисләре туа. Чөнки аларда һәр вакыт гел бүрек саран сүзләр кабатлана. Кайсы гына баласыннан килмәсен хатлар ике тамчы судай бер-берсенә охшаш була. Шулай итеп Зөләйха әбигә ул хатлар әллә ни юаныч бирми. Бер көнне карчык иртәнге чәен эчәргә дип өстәл янына утырган гына иде. Ишек кинәт төбенә кадәр ачылды һәм игә шәһәрчә зәвык белән киенгән таза гәүдәле ир кеше килеп керде. Исәнме, әни? Кергән кеше карчыкның олы улы Нәгыйм иде. Менә кайттым да, әни. Шәй янында ул берүзлексез сөйләде дә сөйләде. Минем Мәскәүгә командировкага барышым. Көннәр бездә дә әйбәт түгел, самолетлар очмый, поездга утырырга туры килде. Туган яклар аша узасы булыр. Тукта, мин әйтәм, әни карчык ягына сугылып, хәлләрен белеп чыгыйм әле. Күптән кайтканым юк бит инде, күптән. 3 ел буламы? Шулайдыр. Онытмадык, әни. Һич вакыт табып булмый. Эшләр, тормыш мәшәкатьләре. Балалармы? Үсәләр. Олысы 8дә укый быел, әйбәт укыйлар. Гөлсем дә бер ки эшләп йөри, сау сәламәт. Кайтырбыз, әни. Киләсе елга балалар белән бергә кайтып әйләнербез. Сөендерербез үзеңне. Җай чыкса билгеле. Безнең хатны алгансыңдыр бит. Юкмы ни әле? Моннан 3-4 көн элек үзем язып салган идем. Кызык. Алай булса бүген булмаса иртәгә килеп җитәр. Хәер, ул хатның кирәге дә юк хәзер. Аның урынына мин үзем кайттым ич. Шәйдән соң Нәгыйм киенеп чыгып китте. Колхоз председателе Фуат белән бик дуслар иде. Аны күрергә теләгәндер. Кайткан саен дусты янына бармый калмый ул. Карчык озак итеп улының урамнан барганын тәрәзәдән карап торды. Аның колагында һаман Нәгыймнең көр, көчле тавышы яңгырый иде. Бер кие, исән-сау, әйбәт. Аннары ул өстәлен җыештырды да, утын алып кереп, учак астында ут салды. Йөгереп кенә күрше кызын чакырып чыкты. Рәхмәт төшкере
ярдәмнәреннән бер дә калдырмыйлар үзләре. Һәм алар икәүләшеп пәрәмәч пешерергә керештеләр. Олы улы пәрәмәч бик ярата иде. Бер генә көнгә кайткан тансык кунакны яраткан ашы белән сыйламый буламысың? Карчык көн озын улын көтте. Әллә ничә кат самаварын яңартты, ничәмә тапкыр мич капкачын ачып, суынмыйлар микән дип, андагы сый ризыкны алып карады. Нәгыйм колхоз председателе Фуатны ияртеп, ки җиткәч кенә кайтып керде һәм керешкә үк китү турында сүз башлады. Әни, миңа китәргә вакыт. Юк, шәй эчеп тормыйбыз, 6дагы поездга өлгерәсе бар. Булай да соңга калам бугай. Юллары да начар. Куну буламысың? Миңа соңга калырга һич тә ярамый. Хуш, киттек, сау бул әни. Мин менә Фуат абый белән сөйләштем, бу көннәрдә утын китерергә вәгъдә итте. Китерербез, әбей, утыны да булыр, пешәне дә килер дип, председатель дә сүзгә кушылды. Карчыкның уйлары чуалды. Хәтере качты. Нәрсәдер әйтергә теләгән иде улына. Нидер биреп җибәрәсе иткән иде. Берсен дә исенә төшерә алмады. Нәгыймнең шулай тиз генә китәргә җыенуы аны тәмам аптырашта калдырды. Улын озатып өйгә кергәч кенә, Зөләйха карчык кадерле кунагын яраткан ризыгы белән сыйлый алмавын исенә төшерде. Хәтта юлга күчтәнәч итеп тә биреп җибәрмәде бит ул. Оныкларына атап бәйләгән җылы йөк-башлар бар иде. Алары да калды. Эй, Ходаем, бер генә дә юк шул хәтерләрем. Карчык авыр итеп көрсенеп куйды. Нәрсә эшләгәнен үзе дә белештермәстән, яңадан мич капкачын ачты да, суынмаганнармы икән дип, пәрәмәчләрен карады.